Яңа елга да санаулы көннәр калып бара. Теләкләр чыршысы акциясе иң якты хыялларны тормышка ашыра. Республикабыз шәһәр районнарында да әлеге акцияга бик теләп кушылдылар. Әйтик, бу районы башлыгы Ранис Камретдинов та районда яшәүче Радмир Файзуллинның теләген чынга ашырды. Бәхетле мизгелләр алдагы язмада. Чын кыш бабай белән каркысы бүген Радмир Файзуллин янына кунакка килделәр. Әйлән-бәйлән шигырьләр һәм җырлар. Барысы да Яңа ел бәйрәменең якынлашуын искәртә. Күптән көтелгән Лего техник конструкторын Радмирга Буа районы башлыгы тапшырды. Гаризаны укучы проектның сайтында узган айда ук калдырган. Ә инде бүген ул Яңа ел тылсымчысының бүләгенә ия булды. Вот я зашел на сайт, попросил Дед Мороза. Мин сайтта кыш бабайдан Лего конструктор бүләк итүен сорап яздым. Ул минем күптәнге хыялым иде. Радмир теләкләр чыршысы акциясендә узган елда катнашкан. Ул чакта малай Казандагы Кремль чыршысына эләгү турында хыялланган. Бу теләге дә тормышка ашкан. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.